Hürmetli rayondaşlar, sizler Россия көне илебезнең куәтен һәм ныклыгын чагылдыручы милли бердәмлек һәм ватаныбызның бүгенгесе, киләчәге өчен уртак җаваплылык билгесе булып торган иң әһәмиятле дәүләт бәйрәмнәренең берсе белән ихластан котлыйм. 1990 елда бу көнне Россия Федерациясының дәүләт бәйсезлеге турындагы декларация кабул ителү белән илебез үсешендә яңа этапка нигез салынды. Россия көне буыннарны һәм халыкларны берләштергән бәйрәм, илебезнең бәйсезлеге, дәүләтебез мәнфәгатьләрен яклаучы гражданнарның бик хезмәте һәм сабырлыгы нәтиҗәсе. Без Россиянең бай мәдәни һәм рухи мирасы белән күп гасырлык тарихын искә алабыз. Илебез, туган җиребез белән горурланабыз, аны яхшырак һәм матуррак итәргә омтылабыз. Балтач муниципаль районы илебез белән бер ритмда яши. Район ныгый һәм үсеш ала. Юллар, мәктәпләр төзелә. Фельдшер-акушерлык пунктлары ачыла. Авылларны район үзәген төзекләндерү буенча программалар эшләп килә. Бистәнең йөзе күз алдында матурая. Үз белемебезне һәм көчебезне Балтач районы һәм Татарстанның үсеш хакына куеп, biz шул рәвешле Бөек Россия үсешенә дә зур өлеш кертәбез. Чөнки илнең көче һәм өстенлеге, аның төбәкләре, шәһәрләре, кичкенә авыллары хезмәте һәм уңышы нигезендә барлыкка килә. Бу бәйрәм көнендә, кадерле балтачлар, һәрберебезгә ныклы сәламәтлек, иминлек, эшебездә уңышлар, ватаныбыз үсеше өчен яңа казанышларга ирешүебезне телим. Әлеге бәйрәм күңелләрдә ил өчен горурлык хисе уятсын, яшәү көче өстәсен, иҗади хезмәткә рухландырсын. Туган һәр яңа көн безнең өчен игелекле һәм шатлыклы булсын, киләчәккә ышанычны ныгытсын. Бәйрәм белән!